Xayrlı kеш, düşәмбенең мөһим яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы студияда Фәнис Камал эшли, чыгарылышның төп темаларыннан башлыйк. Югары квалификацияле белгечләр нәкъ биредә әзерләнәчәк. Бүтән колледжга караганда Алабуга политехта син эшли башлыйсың беренче елдан бирле. Син опыт аласың. Алабуга политехның штаб фатирын ачу нинди мөмкинлекләр ача? Гөлназ Сейфетдинова шул хакта. Хәрбиләрнең хезмәт хаклары арта, армиягә чакырылган, әмма комиссариатка үз вакытында килмәгәннәр өчен штраф күләме күбәя. Илдә октябрьдән гамәлгә кергән үзгәрешләр хакында Мөрүзәл Шарипов. Эшләтә бәхет. Башта бер бала таптылар, аннары 2 бала таптылар изәк диләр, мәтәм ярар, әйбәт битен изәк булсын. И вот скринетта уже өченчесен таптылар. Мәтәм 4нче үзгә мин бүтән килмим. Эшигезәк бала тапкан гаиләләргә нинди ярдәм каралган? Скулкиннар хәзер нәрсәгә мохтаҗ? Шулпан Касыймова репортажында. Татарстанда балаларны кыйнау белән бәйле тагын бер коточкыч хәлнең ничек килеп чыгуын ачыклыйлар. Социаль челтәрләрдә күпләрне тетрәндергән видео таралды. Аны урнаштыручылар бу гадәттән тыш хәл Чүпрәле районының Чыкалы авылы мәктәбендә булган дип яза. Кадрлардан күренгәнчә, спорт залында бер егет 2 баланың эшенә берничә тапкыр йодрыгы белән суга, икенчесе бу вакытта кеше кермәсен дип залның ишеген тотып тора. Районның интернеттагы рәсми төркемендә мәсьәлә Чүпрәле җитәкчелегенең контролендә тора дип язганнар. Ачыклык сорап, без әлбәттә Татарстанның мәгариф министрлыгына мөрәҗәгать иттек. Анда гадәттән тыш хәлнең сәбәпләрен ачыклау өчен эшче комиссия булдырылган диделәр. Мәгариф һәм фән министры Илсур Ходиуллин кушуы буенча махсус комиссия оештырылды. Хәзер аның әгъзалары видеога төшерелгән хәлләрне тикшерә. Нәтиҗәдә кемнең һәм ничек җавап тотачагы билгеле булырга тиеш. Бу мәсьәлә министрның шәхси контроленә алынган. Башка темаларга күчәбез. 25 елдан Алабуга махсус икътисади зонасы җитәкчелеге Юпитер иярченнәрендә эш башларга ниятли. Бүген бу хакта Алабуга политехның штаб фатирын ачкан вакытта әйттеләр. Әлеге оешма эшче кадрлар әзерләү буенча илдәге иң зур белем бирү үзәге. Биредә елына 10 мең кешене укыта алалар. Бүгенге тантанада республика рәисе Рөстәм Миннеханов, ВТБ банкының идарә рәисе Андрей Костин һәм Россия финанс министры урынбасары Ирина Окладникова катнашты. Пирамида формасында төзелгән бина нәрсәне аңлата. Алабугалыларга Илон Маск ни дип җавап биргән һәм Юпитер иярченнәрен кайчан иярли башлыйлар? Барысы турында тулырак Гөлназ Сейфетдинова. Менә ул Алабуга политехның штаб фатиры. Ирактан ук үзенә җәлеп итеп тора. Ул пирамида рәвешендә төзелгән. Моңа да үзенә күрә бер мәгънә салынган. Элек фиргавеннәр пирамидада алтын сакласа, бу штаб фатир акыллы, сәләтле яшьләр өчен. Бина үзе үк аларның карьера баскычыннан атлап баруын күрсәтә дип аңлаталар. Түбәсендә Буран ракета планының прототипын урнаштырганнар. Ул яңа уйлап табылырга этәргеч булып тора. Ачылыш тантанасы Алабуга икътисади зонасының киләсе 25 елга үсешен күзаллаудан башланды. Яшьләрдән яңа ачышлар көтәләр. Үсеш планын Рөстәм Миннехановка һәм кунакларга тәкъдим иттеләр. 25 елдан соң Алабуга Юпитер спутникларына экспедицияләр җибәреп, анда сәнәгать, авыл хуҗалыгы эшчәнлеген башларга тели. Лос-Анджелеста Илон Маскның резиденциясе каршында билборд та урнаштырганнар. Анда штаб фатир, Юпитер планетасы, күккә күтәрелүче ракета сурәте һәм Сергей Королевның фотографиясе бар. Илон Маск Юпитерга яршын җибәрәбезме? Сергей Королев безнең ДНКда һәм поехали дип язылган. Алабуга икътисади зонасының 2048 елга кадәрге үсеш планын республика рәисе Рөстәм Миннеханов, ВТБ президенты Андрей Костин һәм Россия финанс министры орынбасары Ирина Окладникова имзалады. И дать старт обратному отчету по включению спутников Юпитера Ио, Европа, Калиста и Ганимед в ОЭЗ Алабуга. Аннан соң күллиятның штаб фатирын карадылар. Беренче катта ял бүлмәләре кайсы 10, кайсы 20 кешегә исәпләнгән. Громкая зона, где студенты могут собраться, например, для праздновать дня рождения, для каких-либо корпоративных мероприятий. Монсы ассессмент бүлмәсе. Биредә студентлар арасында төрле турнирлар уза, алар команда булып эшләргә өйрәнә. Иң осталарын ачыклыйлар. 700-дән артык кеше бер юлы шөгыльләнә ала. Кертен генә ияләштек инде. Шулай яшибез инде. Һәм менә монда уеннар оештыралар. Шул уеннарда катнашабыз.
бір зданиеда булгач рахат. Монда Рөстәм Миңнехановка һәм кунакларга икътисади зонада булдырылган бизнес-кэтс уен тәкъдим иттеләр. Ул яшүсмерләрдә эшмәкәрлек сәләтен, аралашу күнекмәләрен үстерергә мөмкинлек бирә. Алабуга политехка студентларның үзләрен дә уен формасында сынау үткәреп, эшкә булган сәләтләрен ачыклап кабул итәләр. Аттестаттагы билгеләрне карамыйлар. Откуда? Город Симферополь, Республика Крым. Город Херсон. Город Воронеж, Городская область. Город Толец. Кунаклар штаб-фатирдагы мөмкинлекләрне карады. 18 катлы бинаны төзү 7 миллиард сумга төшкән. Монда 700-дән артык фатир бар. Алар иң кирәкле җиһазлар, көнкүреш техникасы белән тәэмин ителгән. Впечатление очень положительное, потому что Менталиятидан килеп укыйм. Башка тулай тораклар белән чагыштырырлык түгел. Монда барлык мөмкинлекләр дә бар. Штаб-квартира — это хостелы. Пирамиддагы хостелда 2000 кеше яши ала. 8-4-2 урынлы бүлмәләр бар. Түләү аена 1500 сум. Студент-стажерлар башта 4 урынлы бүлмәләрдә яшисә, карьера баскычыннан югары күтәрелгән саен аларның яшәү шартлары да яхшыра. Бу да яхшы этәргеч. Спорт залы, туклану урыннары, моторлык салоны, коворкинглар, бер урында бүтән уңайлыклар булдырылган. Соңрак республика рәисе кунаклар белән бергә Алабуга политех уку үзәгендә булды. Ул 10 мең студентка исәпләнгән. Көннең беренче яртысында алар биредә заманча җиһазларда эшләргә өйрәнә, төштән соң белем алалар. Шул вакытта стажировка үтәләр. Укып бетергәндә югары квалификацияле белгечләр булып чыгалар. Бүтән колледжга караганда Алабуга политехта син эшли башлыйсың беренче елдан бирле. Син опыт аласың, күпме әйберне күрәсең, монда күпме кешене күреп була. Эше интересный. Һәр көнне ниндидер нәрсә белән үзгәрә. Беренче елда караганда төрле шөгыльләр була. Пинбол, уйнар уйныйсың, шөгыльләнәсең, соревновация итәсең, үзенең көчлерәк икәнен күрсәтәсең бүтән кешегә караганда. Алабуга политехта илнең төрле төбәкләреннән килеп укыйлар. Быел белем ала башлаган 1200 студентның 300 генә Татарстаннан. Мы как работодатель готовим кадры. Без монда икътисади зона резидентлары өчен үзебез кадрлар әзерлибез. 40 завод булса, барысында да эшче кулларга кытлык. Студентларны беренче курстан ук инженерлар укыта. Алар җитештерүдәге кебек үк җиһазларда өйрәнәләр, шуларда имтихан бирәләр. Инде 19 яшьтә үк бу студентларны тәҗрибәле белгеч буларак цех башлыгы итеп билгели алалар. Шулай кадрларны үзләре үстерәләр, монда төпләнеп калсыннар өчен шартлар булдыралар. Алабугадан Гөлназ Сайфетдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Бүгеннән илдә бер юлы берничә мөһим үзгәреш кертелә. Октябрьдән дәүләт органнарында эшләүче кайбер кешеләрнең һәм хәрбиләрнең хезмәт хаклары арта. Армиягә чакырылган, әмма комиссариатка үз вакытында килмәгәннәр өчен штраф күләме күбәя. Сирәк үсемлекләргә зыян салган кешеләргә җәза биреләчәк, шулай ук металл тапшыру кагыйдәләре дә катгыйлана. Гараж берләшмәләренә кагылышлы яңа закон да гамәлгә кертелә. Октябрь алып килгән үзгәрешләр хакында тулырак Рүзәл Шәрипов сөйләр. 1 октябрьдән Россиядә көзге чакырылыш башлана. 31 декабрьгә кадәр 18-дән 27 яшькә кадәрге 13 мең егет армия сафларына алынырга тиеш. Повестка килгәч хәрби комиссариатка үз вакытында бармаучыларга штраф күләме арта, ул хәзер 30 мең сумны тәшкил итәчәк. Октябрьдә хәрбиләрнең хезмәт хакы 10,5%-ка артачак. Соңгы 10 елда аның моның кадәр үзгәргәне булмаган. Хәрбиләрнең пенсиясе да артырга тиеш. Индексация Росгвардия җәзаларны үтәтү хезмәтендә таможняда эшләгән кешеләргә дә кагылачак. Дәүләт органнарындагы кассир, бухгалтер, канцелярия мөдире, караучыларның да хезмәт хаклары 5,5%-ка күбәя. Хәзер дәүләт хезмәтләре порталында үз кабинетыңа керү өчен шәхесеңне 2 тапкыр расларга кирәк. Мондый кагыйдә иминлек таләпләрен күздә тотып кертелә. Хәзер шәхси аккаунтка керер өчен парольдан тыш телефонга килгән SMS хәбәрдәге яисә махсус кушымтадагы кодны язарга, биометрия мәгълүматларын кулланырга кирәк. Россиядә гараж берләшмәләре турында канун гамәлгә кертелә. Аның нигезендә илдә беренче тапкыр гараж һәм машина урыннары хуҗаларының хокукый статусы, гараж комплексларында аларның өлеше билгеләнәчәк. Октябрьдән металлны яңа кагыйдә буенча җыячаклар. Хәзер аны тапшырган физик затларга акчаны бары тик банк картасына җибәрәләр. Кешеләр табышның 13%-ын тәшкил итүче салым түләргә тиеш. Сирәк очрый торган үсемлек һәм гөмбәләрне бер илдән икенчесенә законсыз ташыганнар җинаять җаваплылыгына тартыла башлаячак. Хәзер аларны 1 миллион сумга кадәр штраф түләтеп, 7 елга кадәр ирекләреннән мәхрүм итә алалар. Россиянең кызыл китабына кертелгән үсемлек һәм гөмбәләрне юк итү, җыю һәм зыян китерүчеләргә дә җәзалар кертелә. Аларны масса күләм мәгълүмат чаралары яисә интернет аша саткан һәм сатып алган кешеләр 5 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителеп, 1,5 миллион сумга кадәр штраф түләргә тиеш булачак. Рүзәл Шарипов, Яңа гасыр каналы.
Хәзер без эшләтә бәхеткә ия булган, әмма аңа сөенергә вакыты калмаган гаилә турында сөйләрбез. Казанда яшәүче Скулкиннарның июль аенда 3 изәк уллары туган. Әлеге шатлыктан әти-әнисенә тиз ойнырга туры килә, чөнки мондый гаиләләргә аерым ярдәм каралмаган. Алар башка күп балалылар кебек өстенлекләргә генә ия. Яшь гаилә нинди авырлыклар белән очрашкан, әни кешегә нинди ярдәм кирәк? Бу хакта Чулпан Касыймова. Алина Скулкинаның көннәре шушылай үтә. Бер кулына 2 бала күтәреп юатырга туры килә. Өченчесе ятып торырга мәҗбүр. Ярыялы онсы йоклый иде. Барысы бергә ашарга сораганда, йоклатканда бөтенләй өлгермим ди яшана. Берсе җырлый башласа, тагын икесе җырлый башлый. Мин берсен юата башласам, тегеләр туктай алмый. Бер көндә сәгать 8, иртәнге 8-дән кешке 8-ге кадәр тыңладым. То берсе җылый, то икәү җылый, то өчәү җылый. Ише урта торган вакыт врач әйтте, скоро тешләр китә диде. Әйтәм, мин ял итә алмыйм, что ли? Үз ягымнан да, иремнекеннән дә гаиләдә игезәк бала табучылар юк иде. Без беренче ди Алина. Аларның 6 яшьлек кызлары да бар. Ипотекага яңа фатир алып, ремонт ясагач, икенче бала алып кайтырга телиләр. 3 игезәк малай туа: Арсений, Матвей һәм Ярослав. Беренче скрининга кадәр 12 атна йөрдем. Башта бер бала таптылар, аннары 2 бала таптылар, игезәк диделәр. Мәйтәм, ярар, әйбәт бит инде игезәк булсын. И вот скринингта уже 3-сен тут таптылар. Мәйтәм, 4-нче узига мин бүтән килмим, мәйтәм. Мин уже куркам. 24 штуки. Это вот упаковка, которая уходит на одни сутки жизни 3 детей. Бу тәүлеккә бер кап баткузник дигән сүз. Көнгә бер банка балалар ризык ашыйлар. Кием, пеленка һәм башка кирәк-яракларны саны китсәң, айга 130 000 сум акча кирәк ди яшь гаилә. Шуның өстенә ай саен 30 000 сум ипотека һәм машина кредиты түлиләр. Гаиләсен туендырыр өчен 2 эштә эшли. Скулкиннар социаль ярдәм үзәгенә мөрәҗәгать иткән. Әмма аларга игезәк балалар өчен аерым закон юк. Сезгә башка күп балалы гаиләләрнеке кебек ташламалар каралган дип җавап бирәләр. Получили удостоверение многодетных. Безгә күп балалы гаилә дигән таныклык бирделәр. Керемебез яшәү минимумыннан артып китә. Шуңа безгә бернинди ташлама да, субсидия да юк диделәр. Мин гаиләне туйдырыр өчен көне-төне эшлим, зарланмыйм, әмма хатыныма булыша алмыйм. Ул көне буе өйдә бер үзе 4 баланы тәрбияли. Алина булышырга берәр ярдәмче кирәк ди. Әти-әнисе дә килә алмый, икесе дә эшли, берсе бөтенләй икенче шәһәрдә яши. Шуңа бала карарга булышыр кеше сорап социаль ярдәм үзәгенә һәм Яшел үзән хакимиятенә мөрәҗәгать иткәннәр. Аларга мондый хезмәт күрсәтү каралмаган, түләп яллагыз дигәннәр. Санап чыгардым, көнгә 2 сәгатьтә килсә, көн саен 80 000 чыга бер няня. Вот. Плюс бит аны һәрбер балага доплачивать итәргә кирәк. Допустим, аның 150 сум бер көне, бер сәгатьтә. 2 бала булса, допустим, икенче балага уже 100 сум доплата. Тагын бер проблема: 4 бала белән машинага сыймыйбыз диләр. Социаль такси белешкәннәр, әмма ул физик мөмкинлеге чикле кешеләргә генә каралган. Өчесен алсаң да бер баланы өйдә калдырырга кирәк була. Больницаларга йөрергә, ниндидер даже менә авылга кайтып китергә, менә авылга кайтасы килә әбиләр янына. Аларга кайтып китер өчен баланы кем беләндер калдырырга кирәк. Без эш игезәк тапкан гаиләләргә нинди ярдәм каралганын ачыклау өчен бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Ирина Волынец белән элемтәгә кердек. Ул бу юнәлештә эш алып барылуын белдерде. Андыйларга бер тапкыр 250 000 сум акча түләү тәкъдиме белән ул дәүләт думасына мөрәҗәгать иткән. Необходимо предусмотреть возможность предоставления социальных нянь. Мондый гаиләләргә социаль няня билгеләү кирәк. Шулай ук алар яшәү шартларын яхшыртуга да мохтаҗ. Без бу өлкәдә эш алып барабыз. Бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил буларак мин моны һәр вакыт күзәтеп торам. Әни кешегә ярдәм күрсәтелсен өчен булдыра алганча булышачакбыз. Скулкиннар гаиләсенә ярдәм хәзер үк кирәк, бигрәк тә бала карашырга. Әгәр тамашачылар арасында бу эшкә әзер кешеләр бар икән, 570-50-19 номеры буенча безнең редакциягә шалтыратырга мөмкин. Бер юлы 3 бала табучылар республикада күп түгел. Узган ел 4 гаиләдә 3 игезәк бала туган. Яшел үзән районыннан Чулпан Касыймова, Алмазетдинов, Яңа гасыр каналы.
Илдә шул исәптән Татарстанда өлкәннәр 10 көнлеге дәвам итә. Бүген лаеклы ялдагы кешеләр Казанның Ленин исемендәге мәдәният йортына чакырылу иде. Монда алар өчен күп төрле чаралар әзерләнгән. Бер мәйданчыкта белгечләр консультациясе, матурлык салоны, сәламәтлек темасына лекцияләр оештырылган. Пенсионерлар, юрист һәм психологларга сорауларын бирде, мәшгульлек үзәге вәкилләре белән аралашты. Матурлык мәйданчыгында чәч ясаттылар һәм кашларын тәртипкә китерделәр. Медицина хезмәткәрләре өлкәннәрнең кан басымын да тикшерә. Тукымадан курчак тегү, рәсем һәм күннән аяк киеме ясау буенча дәресләрдә үтте. Матурлык салонында утырдым. Аннан соң инде икенче өстәлгә күчеп, анда шкатулкалар ясадык һәм дә салфетницалар ясадык. Инде хәзер менә тәсрих ясап бетердек. Мондый әйберне көн сайын күрмибез. Менә монда килеп, ниндидер ички халатыбызны үзгәртеп китәбез. Әлбәттә, бу безнең тормышыбызда бик күңелле bir вакыйга. Өйдә утырып кына булмый, өйдә утырабыз инде без булай да, әмма ләкин менә шул кеше арасына чыгып, үзеңне күрсәтеп, кешеләрне карап, кешеләр аралашып кайту үзе бер күңелле. Өлкәннәрнең кул эшләнмәләрен бүген Татарстанның табигать тарихы музеенда тәкъдим иттеләр. Монда 64 экспонат урын алган. Аларны ясаучылар, ветераннар Татарстан халыкларының милли мәдәниятләрен һәм традицияләрен саклаучылар конкурсы җиңүчеләре. Быел бу социаль проектта республиканың барлык районнарыннан 3000 кеше катнашкан. Баулыдан лаеклы ялдагы ханым газетадан букча үрә, Әлмәттә яшәүче авылдагы йорт композициясен ясый, Мөслим районыннан җиңүче милли киемдәге курчаклар теккән. Үйдә ясаган вакытта ул, анда балалары күрә, оныклары күрә әйме. Оныкларның күрүләре аларның битендә, димәк безнең бу халык промысллары, халык һөнәрләре киләчәккә дә бара дигән сүз. Өлкәннәр 10 көнлеге уңайыннан Түбән Камада 200 чара узачак. Моның өчен шәһәр бюджетыннан 860 мең сум акча бүлеп бирелгән. Олы яшьтәге кешеләргә чәч тарашхана һәм мунчаларда ташламалы бәя буенча хезмәт күрсәтәчәкләр. Шулай ук эш урыннары ярминкәсе уздырылырга тиеш. Түбән Кама районы башлыгы Рамил Муллин өлкәннәр өчен ташламалы хезмәтләр бәйрәм уңайыннан гына түгел, ел әйләнәсе булырга тиеш дип белдерде. Душой телом, буквально месяц-полтора назад bir kuruşu bir gümür deydi. Şu an göre onlarga ülken kişilerine zor şıgım kerakmay, mümkünlük tudurabız iken, jıyılıp, söyleşip, kuanışıp kaytırga o zor nimet indi. Şu an göre benim zor utanışım, her bir kişi öz iş orununda bulsun mu, ya ise mahsus kafe alıp mı, anda mümkünlükler tudursak yaxşı bulur ya. Әлмәттә өлкәннәр көне уңайыннан музыка уен коралларында уйнау буенча остаханәләр оештырылачак. Лаеклы ялдагы кешеләр өчен концерт, экскурсияләр, ретро дискотека уздырырга уйлыйлар. Эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә район башлыгы шәһәрнең социаль яклау идарәсе хезмәткәрләренә һәрбер пенсионерны аерым контрольгә алырга кушты. Аларның нинди теләк тәкъдимнәре яки проблемалары булуын белеп торырга кирәк ди ул. Өлкәне яшьтә булса да, ул көн сайын үзенә яңа максат куя. Бу аның бар тормышында чагыла. Хәтта сәяхәт иткәндә дә Парижга барса, Луврны күрми кайтмый, Грузиядә Грибоедов каберен зиярат кыла. Мисырда Кахираның милли музее белән таныша. Шул рәвешле ул үзенең белемен дә арттыра. Саимә Әхәт кызы Сабирова укытучы, 74 яшен тутырса да, ул әле дә Күлле Киме авылы мәктәбендә хезмәт куя, рус теле һәм әдәбияты фәннәрен укыта. Җирле ветераннар советында җитәкли. Шулай ук Саимә ханым иренең сөекле хатыны, балалары һәм оныклары өчен кадерле әни һәм әлбәттә әби. Без сезнең белән матур әдәбиятында сөйләшәбез. Аңа 74 яшь биреп булмый, ул әле дә софта, укыта, балалар белән уртак тел таба, замана белән тигез атлый. Ярты гасыр Саимә Әхәт кызы рус теле һәм әдәбияты фәннәре буенча белем бирә. Иң кадерлесе балалар фикере, аларның уйлый белүе ди ул, хезмәтенә күрә хөрмәте дә. Рус теле һәм литература дәресе бик кызык булмаса да, Саимә апа белән укыгачтан ул бик кызыклы һәм күп белеп өйрәнеп була. Саимә апаның дәресләре тема белән генә чикләнми. Чөнки ул инде өлкән укытучы, аның тәҗрибәсе дә дәү һәм ул безгә шигырьләр сөйли, үзенең тормышында булган хәлләрен дә сөйләп күрсәтә. Саимә ханымның укучылары арасында Татарстан рәисе хакимияте җитәкчесе Әзгат Сәфәров та бар. Аның иң кадерле бүләкләре китаплар ди Саимә Сабирова. Ул аларны үзенең шәхси китапханәсендә саклый. Совет чорында тәрбияләнгән укытучыны заманның тиз үзгәрүе дә, бердәм дәүләт имтиханнары да, ил күләм цифрлаштыру шаукымы да куркытмый. Махсус курслар уза, җиң сызганып эшен дәвам итә. Мин мәктәптән вакытта киткән булсам, бәлки шушы яшемә кадәр яши алмаган булыр идем.
Шул дәрәҗәдә мин мәктәптән китәсем килмәде. Мин бүгенгәчә мәктәпне яратам, балаларны яратам. Чөнки мәктәптә балаларны яратмыйча яшәп булмый. Ару талуны белми Сания ханым, 6 дәрестән соң аны яшьтәшләре көтә. Ветераннар советы рәисе эшендә ул җиренә җиткереп башкара. Кирәк икән даруын да, ризыгын да алып кайтып бирә. Бүген кулларында чәчәкләр, өлкәннәр көне белән котларга ашыга. Бөтен ветераннарны кайгырта, аңа нәрсә әйтәсен? Ул шул вакытта решать итә белә, шундый тиз. Аңа ышаныч шундый зур минем. Менә монсы моның Мона Лиза. Әнә тегесе алда тора, ансы Вольфганг Гёте. Кешедә бар нәрсә матур булырга тиеш ди ул. Саймә ханымның бакчасында май аеннан алып октябрьгә кадәр роза гөлләре чәчәк ата. Өйдә гөл тәмле ризык исе. Шул рәвешле Сабировлар гаиләсе мәхәббәт китабын менә инде 52 ел яза. Ире Галимҗан әфәнде белән алар 2 бала тәрбияләгән, 4 оныклары бар. Күбесе чит илдә белем ала. Сирәк күрешсәләр дә әбиләренә булган мәхәббәт сүрелми. Хәтта Индонезиядән гөл шалтыратып торалар. Мен сиңа бик рәхмәтле. Син безне шундый кешеләр булып үстергән өчен, синең бөтен биргән киңәшләрең өчен, җылы сүзләрең өчен. Мин мәсәлән бу эшкәндә бик бәхетле. Әйтәләр үзе диндә хатын үзе мактаган бер җирләр, хатын мактаган мең җирләр. Ну бу хатын мактаулык дөрестән дә һәм тәрбия мәсьәләсендә дә семья белән менә тату яшибез. Моңайлар сырланса да йөрәк картаймый ди Сания Сабирова. Моны ул бары тик мәхәббәт белән аңлата. Аның зур йөрәгендә гаиләсенә дә, эшенә дә, якыннарына да урын бар. Әтнә районыннан Алия Хайретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Казанлылар Рус-Немец Швейцариясе дип аталган урында күпер төзүгә каршы чыккан хакимият вәкилләре аларның гызырына колак салганмы? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Әлбәттә, балалар бакчасы һәм мәктәпләрдә җылылыкны бу атнада ук бирергә мөмкиннәр. Бүген эшлекле Дүшәмбе утырышында район башлыгы Тимур Нугманов шундый бурыч куйды. Җаваплы оешма җитәкчеләренә салкыннар җиткәнне көтәргә кирәкми диде ул. Җылылык бирү мәсьәләсен район башлыгы инде берничә атна рәттән күтәрә, тик көннәр җылы туры сәбәпле бу эш кичектерелеп килде. Районның мәгариф идарәсе башлыгы сүзләренә караганда, балалар бакчаларына 9 октябрьдән җылы биргән ниятлиләр, шәһәр башлыгына моңа бик җаваплы карарга кирәклеген искәртте. Но готовность должна быть не с 9 октябрьдән түгел, ә бүгеннән үк барда әзер булырга тиеш. Кирәк булган очракта балалар бакчаларына җылылыкны бу атнада ук бирү мөһим. Һава торышына карап, җылыны 9 бирәбез дисәк тә, барыбер 100% әзерлек бу атнада ук булсын. Хәзер исә тапшыруның без бергә дип аталган махсус сәхифәсе, анда без СВО зонасында эшләүче журналистларның репортажлары турында сөйлибез. Донбасста яшәүче халыкка нинди сынаулар белән очрашырга туры килүен дә күрсәтәбез. Украина кораллы көчләре Новая Каховка шәһәрен утка тоткан, моның турында Известия хәрби корреспонденты хәбәр итә. Кадрлардан күренгәнчә, күп катлы йортларның тәрәзәләре ватылган, диварлары җимерелгән, кирпич калдыклары балалар мәйданчыгында аунап ята. Бер ирод һәлак була. Махсус хәрби операция зонасында Донбасс халкын яклау өчен көрәш дәвам итә, чөнки без үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Донбасс халкына ярдәм итәргә теләүчеләр контракт буенча хезмәткә языла ала, килешү 1 елга һәм аннан да күбрәк вакытка төзелә. Контракт нигезендә хезмәт итүчеләргә гаиләләрне акчалата түләү каралган. Туры урыны буенча хәрби комиссариатка мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Экранда күрсәтелгән бердәм телефон номерына шалтыратып һәм Герой Татарстана дигән сайттан да мәгълүмат алып була. Тапшыруны дәвам итәбез. Мөгаллим һәм остазлар елында Казан укытучылары төрле һөнәри конкурсларда призлы урыннар яулаган. Башкаланың 41-нче мәктәбендә эшләүче Айсылу Лутфуллина туган тел һәм әдәбияты укытучысы Гомум Россия бәйгесендә җиңеп чыга. Педагоглык дебюты дип аталган Бөтен Россия конкурсында башкаланың яшь укытучылары төрле номинацияләрдә беренчелекне яулый. Казан мәктәпләре Раекс фәнни тикшеренү агентлыгы рейтингында иң югары урында. Россиянең 200 иң яхшы мәктәбе арасында Казанның 8 белем йорты бар. Бу 131-нче лицей, 2-нче лицей-интернат, IT лицей һәм башкалар. Бу атнада мөгаллимнәр үз һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Среди множества профессиональных праздников День учителя стоит. Барлык һөнәри бәйрәмнәр арасында укытучылар көне аеруча күңелемә якын. Без барыбыз да әтияне, җан кисәкләребез, балаларыбызны белем бирсеннәр, тәрбияләсеннәр һәм күңел җылысын салсыннар дип укытучыларга тапшырабыз. Ә без үз чиратыбызда хөрмәтле мөгаллимнәргә эшләр өчен уңайлы шартлар булдырырга тиешбез. А мы, руководство города, коллеги, сидящие в зале и за ее пределами, мы должны создавать условия.
Халыкара һәм гомум Россия олимпиадаларында призлы урыннарны яулаучылар исәбе буенча Казан укучылары Мәскәү белән Санкт-Петербургтан соң 3нче урында. Бу мөгаллимнәребезнең эш нәтиҗәсе. Быел башкаланың 501 укытучысы олимпиада җиңүчесен әзерләгән өчен мэр грантына ия булган. Түләүләрнең гомуми күләме 9 миллион сумнан артып киткән. Соңгы 5 елда башка төбәкләрдән һәм шәһәрләрдән Казанга 1305 тә укытучы күченеп килгән. Без Казан шәһәре яшәүчеләрнең барысында рәхмәт укытучыма дигән акцияга катнашырга чакырабыз. Анда инде без социаль челтәрләрдә укытучыларның фотографияларын куеп, аларга рәхмәт сүзләре язып, рәхмәт укытучыма Казан мәгарифе хэштегларын язып, аларны менә социаль челтәрләргә куярга өндибез. Әлегә шундый хәбәрләр иде. Хәзер Рәдис Гарипов һава торышы турында сөйләр.